Бұрын заманнарда ук балны Алла тарафыннан җиргә кеше бәхтенә җибәрелгән бүләк дип санаганнар. Бал кортлары турында Коръәндә дә язылган. Анда Нәхл сүрәсе бар. Нәхл бал корты дигән сүз. Бу сүрәгә тик торганда гына аның исеме кушылмаган. Чөнки бал корты динебездә хөрмәткә лаек бөҗәк. Коръәндә дә бал кортларыннан файдаланырга, алардан дәва һәм шифа алырга кушылган. Димәк, татарларда ислам дине кабул ителгәч, бу һөнәрне үзләштерү инде саваплы саналган. Гомумән, татар халкының балга һәм бал кортына мөнәсәбәте бик уңай. Хәтта булардан башка яши дә алмас кебек. Чыннан да шулай микән? Игътибарыгызга Фәннур Хәсәнов язмасын тәкъдим итәбез. Умартачылар өчен иң кызу урак исте ул бал айыртучыры. Быел бал уңышы ничек булыр? Соңгы елларда умартачылар арасында әле тегендә, әле монда кортлар ояларын ташлап качкан, үлем җитемнәрдә күп дигән хәвефле хәбәрләр дә йөри. Сораулар туа һәм һәрберсенә җавап кирәк. Татарстанның янәшәсендә генә урнашкан Киров өлкәсе Урташын авылында яшәп ятучы бал кортларының бик якын дусты. Аларның телен аңлаган, инде ничә еллар буена умартачылык белән шөгыльләнүче Рәүф Фәсхетдинов белән аралашып, без дә бал җыярга батырчылык иттек. Аны олга таба барабыз, анда уже икенче төрле әйбәтләп пишәтләнгән. Огарта башлагач, кәрәзне бал әзер була. Аны олда кәрәзне карадык, ансы кара иде. Әле балы бар аның, ансы итешмәгән. Алар үзләре Бик тырыш менә хезмәткәрләр дип әйтәләр. Олабыз уже, чөнки пишәтләнгән, боза башлагандар, үзләре ясагандар өстәп, баллар агып утыра. Әтисеннән калган борынгы бал айырту, күз җыю җайланмасы һәм кайбер эш кораллары турында Рәүф әфәнде горурланып сөйли. Әзме күпме 100 еллык кораллар. Әтинең бер әманәте бар иде. Улым барыбер минем һөнәрне онытма. Кайчан булса да яшең җиткәч үзең башларсың диде. Минем умарта әйберләрен сатмагыз да, миңа истәлек итеп тотыгыз диде. Шуңа күрә менә безнең бал кугы дыргыч. Әтидән калган истәлек итеп мин аны тотмадым, бер кешегә бирмәдем. 10нчы елны мин яңадан 50 яшем тулуга умарталар белән күңел тарта икән, бары кон тарта. Әтинең һөнәренә кирип киттем. Әйтеп үтү урынлы булыр. Рәүф Хәлим улы Фәсхетдинов бал кортларының гына якын дусты түгел, ул Татарстан телерадио компаниясе белән дә иҗади дуслыкта яши. Үз төбәгендә Уйнагыз гармуннар фестивальләре оештырып, Идел буе регионы халкына таныш шәхес. Кемдер үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне саклап калу өчен дә йөрергә кирәк бит. Уйнагыз гармуннарны без шуңа оештырдык, чөнки авылда да, шәһәрдә дә яшәүчеләр күп. Элек менә һәрбер авылда 20-30 гармунчы булса, хәзер 1-2 калып баралар, олайып бара, бакыйлыкка китеп баралар, яшьләр өйрәнми, шуңа күрә ничек тә яшьләрне тартырга үзебезнең татар халкының моңын, гармун моңын, баян моңнарын, үзебезнең җырларны югалтмаска дип, шуңа без ел саен төбәк-ара фестиваль оештырабыз. Бөтен күңелеңне биреп эшлисең алар белән, шулар белән яшисең, менә алар белән әйттем бит, язны каршы алабыз. Яшибез шулар белән. Каян килә ул проблема? Нинди усал кышлар бар дип сөйлиләр. Усал кышка караганда иң усалы бездә адәм баласы инде. Менә каяндыр агын уйлап чыгардылар, чөнки ул агының нинди икәнен, кайсы илдән кергәнен, нендәгә зыянласын бернинди информация юктыр. Шуңын әйткәндә, агулаучылар алалар башта авыл советына чыгарга тиеш, авыл советы безгә чыгарга тиеш. Хәзер интернеттан я SMS белән хәбәр килсә килә, хәбәр килмәсә килми. Чөнки мин аңлыйм, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, алар ашлык күп урожай алырга тиеш, урожайны элек талдылар, агуламыйча. Аның шул беләсе бар, менә майда умарталар үрши башлый. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре ашлыкны борча баса дип агу сибәләр. Бөтен барлык умарталар безнең чыгып киткән кайтмый индалар. Аннан соң иң үкенечлесе шул, июльдә бал җыю вакыты ябыша. Алар 15-ннән 25 июльләргә хәтле
Ağolıylar күп еллык үләннәрне чәчәк аткан килеш, орлык тиз җитешсен дип. Аның өстенә хәер яңа бер афәт бар әле менә. Кушлар бар, крашкалар дигән. Алар бездә юк, алар җылы якта гына ялек. Хәер һава торышы үзгәрә, алар безнең монда күчеп киләләр бугай. Алар шул хәтле көйләшкәннәр, умарта корты койда бал җыярга оча. Шул юлда алар ясый, шул юлда саклап тора. Алар июль-августта ул кошның берсе 800-дән 1000-гә хәтле умарта корты көненә. Җитәй менә бер көненә bir sutkага. Алар бала үстергәндә 800-дән 1000-гә хәтле ашый. Менә мосы икенче афәт. Иң зур афәт басуларны агулау. Умартачыга иренеп ятарга ярамый. Ул үзе дә кортлар кебек эшчән булырга, алар белән бергә эшләргә тиеш. Корт белән табигать арасында арадашчы булырга, аларга эшләр өчен шарт тудырырга тиеш. Әнә шундый тырышлыгы, эшчәнлеге аркасында Рауф әфәнде узган елда да кортларны саклап кала алган. Умартачы шундый булырга тиеш тә инде. Ул бит Аллаһы Тәгалә биргән сәләт белән эшли. Бал да аның нигъмәте, ди ул.